Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Хәерле көн, хөрмәтле китап сөючеләр, чакырылган кунаклар, кадерле тамашачылар! 2018 нче елда Татарстан китап нәшриятендә Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиевнең җиде томлык әсәрләр җыелмасы дөнья күрә. Бүген без Милли китапханәнең әлеге матур залына шушы китапларны тәкъдим итү кичәсенә җыелдык. Разил Исмәгыйль улы Вәлиев, язучы, шагыйрь, драматург, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Муса Җәлил исемендәге республика һәм Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премияләре лауреаты, Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән шәрәфле исемгә лаек булган мөхтәрәм шәхес. Әдипнең үзенчәлекле әсәрләре егерменче-егерме беренче гасырлар татар әдәби-мәдәни дөньясының бик кадерле хәзинәләреннән санала. Татар әдәбиятының гына түгел, дөнья әдәбияты үсешенең дә бер өлеше булып тора. Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә Разил Вәлиевнең барлык китаплары да саклана һәм укучылар тарафыннан яратып укыла. Аның әдәби тәрҗемә һәм публицистика өлкәсендәге иҗади эшчәнлеге игътибарлыга лаек. Шулай ук чит ил язучылары әсәрләрен, дөнья халыклары әкиятләрен Разил Вәлиев тәрҗемәсендә татар балалары бик яратып укый. Әлбәттә, Разил Вәлиевнең үз әсәрләре дә башка телләргә тәрҗемә ителеп, чит төбәкләрдә дә үз укучысын тапты. Хөрмәтле тамашачылар, безнең фойеда Разил Вәлиевнең тормышына һәм иҗатына багышланган Дөнья гамен җанга уйдырып дип аталган күргәзмә әзерләнде. Әгәр дә таныш булмасагыз, кичәдән соң һичшиксез танышып чыгарга киңәш итәбез. Әйтеп үткәнебезчә, Разил Вәлиевнең без бүген тәкъдим итә торган җиде томлык әсәрләре 2018 нче елның ахырында Татарстан китап нәшриятында тәкъдим ителә. Хәзер сүзне нәшриятның генераль директоры Илдар Камил улы Сәгъдәтшинга бирәбез. Рәхим итегез. Әйткән, әйт, әйттеләр инде, безнең бүгенге көндә әдәбиятта барлык жанрларны да үз итеп, колачлап, һәр өлкәдә дә бердәм уңышлы иҗат иткән каләм әһелләре бар, әмма алар санаулы гына. Шуларның, шулар арасында менә универсаль иҗатчыларның берсе, әлбәттә, Разил абый. Шагыйрь дә, прозаик та, драматург та ул, тәрҗемәче дә, публицист та, балалар язучы да, хәтта эстрада сәнгатебезнең алтын фондына кергән күпсанлы җырларның шигъри текстлары да авторы да ул. Болар янына инде монда әйтелгәнчә, аның дәүләт дәүләт һәм җәмәгать эшен дә өстәсәк, Разил абыйның ни дәрәҗәдә киң кырлы шәхес икәнлеге аңлашыла. Узган еллар ахырында безнең нәшриятта, Татарстан китап нәшриятында җиде томлыгы чыкты. Моны мин инде әйтмичә булдыра алмыйм. Әгәр дә сезнең мөмкинлек булмыйча ул җиде томлыкны таба алмасагыз, хәтта, хотя ул безнең китап кибетләрендә әлегә бар, кимеп бара, таба алмасагыз, ул безнең Таткнига ру сайтында бар, анда да кереп укый аласыз, электрон рәвештә. Ә инде бу җиде томлыкка кергән күп кенә әсәрләр Электрон китаплар, алар бушлай, безнең китапханәбездә интернет аша керә аласыз, Таткнига ру сайтында хәтта аудио китаплары да шактый чыкты. Сүземне дәвамлап, менә гомумән алганда, Разил абыйның инде бай укытучанлыгы, игелекле гамәлләрен безнең Татарстан китап нәшрияты да һәрдаим сизеп тора һәм шушы форсаттан файдаланып, Мин инде Татарстан китап нәшрияты коллективы исеменнән Разил абый сезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә бүгенге бәйрәмегез белән. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Разил Исмәгыйлович, әлеге гүзәл чәчәк бәйләмнәре Милли китапханә хезмәткәрләреннән кабул итеп алыгыз, зинһар өчен без сезгә исәнлек-саулык телибез, күңел тынычлыгы, иҗат бәйрәмегез белән, яңа китапларыгыз дөнья күргән көн белән котлыйбыз сезне. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен Разил Вәлиев шигырьләре яңгырый. Рәхим итеп тыңлагыз. Татар мөһаҗире. Күпме татар чит җирләргә китеп тирләр түккән, даннар казанган. Канатларым канап каерылса да, аерылмады җаным Казаннан. Төп Ватаным чөнки шушы җирдә. Яшәсәм дә әллә кайларда, Татар булып пешеп җитәр өчен, Казаннарда кирәк кайнарга. Адашмадык язмыш юлларында, Давыллардан сынып аумадык. Без яңадан илле, җирле булдык. Без Казанны кабат яуладык. Мин бәхетле, ил бәхетле булса. Халкым булса азат, ирекле. Мин милләтем, татарларым белән генә бары бәхетле. Мин милләтем, татарларым белән бергә булган чакта бәхетле. Елый-елый, сугыша-сугыша җирдә акыл күпме җавап эзләгән. Йә дөньяны үзгәртәм мин бүген, йә булмаса үзе үзгәрә. Аңламыйлар, җилне зәңгәр дисәң, тормышыбыз Сабантуй дисәң, һәр нәрсәгә минем үз атамам, Айны кояш диям теләсәм. Чәчәкләргә үз исемем бирәм, Мең тереләм көнгә, мең үләм, Үлем белән якалашканда да, Акны кара диеп сөйләмә. Дуслар юкта, чын дуслыкны мактыйм, Бу дөньяда яшәү мең рәхәт, Адашыпмы кайчак килеп чыга Безнең йөрәккә дә мәхәббәт. Кайчак ялгыш уңны, сулны бутыйм, Булгалый ла инде, булгалый, Кешеләрдән гел яхшылык телим. Мин хыялый бугай, хыялый. Хаксызлыкны күреп, ярсыйм, шашам, Матурлыкны күреп, тезләнәм. Йә дөньяны үзгәртәм мин бүген, Йә булмаса үзем үзгәрәм. Авылга кайту. Ашыктырып этә иңнәремнән Туган якка буран. Өянкеләр авыл башынача каршы чыгып торган. Карт өянке давылдандыр инде каерылган, сынган. Күтәрелеп килә алсу кояш, Җир йөрәге сыман. Ал кояшка таба йөзне тотып, Күпме юллар үттем. Дөньяда тик безнең авылдадыр Ипи исле төтен. Олы хисләр, олы омтылышның туган җире, баш, туган җире, туган якта башы, шушы җирдә туган хыялларым шунда чынга ашты. Туган авыл, соңгы станция. Кайтам сине уйлап. Ике рельс кебек ялтыраган. Чама юлы буйлап Кайтам сине уйлап. Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан һәм Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Артем Пискунов. Хөрмәтле тамашачылар, без кичәбез барышында, әлбәттә, Разил Вәлиевның шигырьләрен тагын тыңларбыз. Шулай ук аның сүзләренә иҗат ителгән җырлар да башкарылыр. Җиде томлык әсәрләр тупланмасының һәрбер томын кыскача гына күздән кичереп үтәрбез. Аларга карата күренекле шәхесләрнең, язучыларның һәм галимнәрнең бәяләмәсен ишетербез. Әсәрләрнең беренче томына Разил Вәлиевнең шигырьләре һәм җырлары туплап бирелгән. Ә хәзер безнең алга шушы күптомлыкка күләмле кереш сүз язган шәхес, Разил Вәлиевнең каләмдәше, Татарстанның халык язучысы Марсель Галиевның чыгуын һәм үзенең фикерләре белән уртаклашуын сорыйбыз. Марсель абый, рәхим итегез сәхнәбез түренә. Хәерле көн, хөрмәтле хәйриячләр, кунаклар. Мин Разил Вәлиев дигәч, үземнең беренче курсын хәтергә төшерәм. Мин аны ул вакытта белми идем, гомумән күргәнем дә юк иде. Әмма ишетеп белә идем, ул Мәскәүдә укый, әдәбият, бердәнбер дөньядагы бердәнбер әдәбият институтында дип сөйлиләр иде, легенда итеп. Бервакыт Эдуард Мостафин дигән бик кызыклы шагыйрь бар иде. Ул шунда читтә торып укыган җиреннән кайтып төште Казанга. Бик шатланып чыкты безнең белән уртаклашты шунда Мәскәүдә күргәнен һәм Разил Вәлиевның шаккаткыч әйбәт бер шигъри цикл язуы турында сөйләде һәм шигырьләрен укып та күрсәтте. Шунда минем хәтердә калды, кайры баш урыс капкаларына бәйрәм кылсын татар өенә дигән юллар. Мин әйтәм, мондый юлларны язу өчен Мәскәүгә укырга кирәктер шул инде ул. Анда, Казанда моңа рөхсәт итмәсәләр иде мондый сүзне әйтергә дип уйлаганым хәтердә. Чөнки Мәскәү ул вакытта поэзия белән яшәгән иде. Стадионнарга ташып чыккан иде шигърият. Һәм Разил нәкъ шул бәхетле чорга туры килде Мәскәүгә. Анда инде Евтушенколар, Белла Ахмадуллиналар, Вознесенскийлар һәм башка шундый Роберт Рождественскийлар чоры иде. Һәм аларның йогынтысы бөтен илгә, бөтен яшь шагыйрьләргә булгандыр дип уйлыйм мин. Һәм шунда салынган орлык ул безнең гомергә дә җиткәндер. Разилнең беренче китабы Зәңгәр кабырчыклар иде. Ул андагы юллар хәтерләрем мин дөрес, төгәл, ипле итеп язган кешеләрне бик яратмый идем. Нәрсәдер мөгез чыгарып куйган юллар хәтердә каладыр иде. Әйтик, аның Бар иде шундый юлы. Белмим, белмим, мин Мәскәүнең миллионынчы татары, ди. Мин әйтәм, Мәскәүдә миллион татар бар микән, ди. Шаккатып. Теге укыганны хәтерлим шуны. Аннары җир шарына утырып тәмәке төрдем, җир шарына басып сүндердем, ди. Менә шундый яшьлек кыланчыклыгы кергән фикерләр. Һәм поэзия ул теге шагыйрьгә беренче шигырьләреннән әнә шундый юллардан Код салына дип уйлыйм мин. Һәм кеше олыгая барган саен, аның фикерләре олпатлана барган саен, ул инде тирәнгәрәк керә башлый. Җәмгыятьнең һәм, гомумән, теге халыкның язмышына тирән кергән саен инде җитдирәк шигырьләр яза башлый. Ләкин барыбер әнә шул оригинальлеге, ниндидер үзенең үзенә генә хас төсе, нуры кала кешенең барыбер. Әгәр дә башта ук булмый икән шундый юллар, алар бөтенесе тигез, дөрес икән, андый шагыйрьдән беркайчан да кызыклы шигырьләр чыкмый дип уйлыйм. Разил Вәлиев бу яктан бәхетле булды. Мин аның Беренче җырлар язу безнең буында беренче булып ул җырлар язды, аны инде Илһам Шакиров кертеп җибәрде. Һәм мин әле ул вакытта җыр текстының әдәбият, әдәби әсәр булуы турында шактый шигем бар иде. Ләкин безнең буында Фәннур Сафиннар, шулар Разил Вәлиевтән күреп Роберт Миңнуллиннар яза башлагач, мин дә тотындым аңа ул жанрга. Чөнки шагыйрьнең ул җыр текстлары, җыр булу шагыйрьнең ул аерым бер түтәл, аерым бер чәчәк түтәле һәм кешегә бик тиз барып җитә торган, укымыйча да колак аша барып җитә торган, күңел аша барып җитә торган жанр. Разил Вәлиевнең миңа беренче том турында да сөйләргә куштылар. Мин шуның белән сүземне төгәллим, чөнки сез аның шигырьләрен бик яхшы беләсез, әле бүген тагы да яңгырар шигырьләр. Ул инде җитди шагыйрь булып, аксакал шагыйрь булып өлгергән кеше. Мин аның бу җыен томнары белән чын күңелдән котлыйм. Язучының билгеле бер яшьтә, билгеле бер чорда шундый күләмле әсәрләре тупланып бирелү ул бик табигый күренеш, ул гомер-гомергә шулай булган һәм шулай булачак. Сиңа, Разил дус, яңа уңышлар киләчәктә, сәламәтлек һәм тагы бер ун том эшләп куй. Амин, зур рәхмәт сезгә, Марсәлә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарыгызга Разил Вәлиев сүзләренә Луиза Батыр-Болгари иҗат иткән җыр тәкъдим итәбез, Мин югалттым сине. Башкара Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры артисты Алсу Фәйзуллина. Синең җырың минем җырым иде, Синең язмыш минем язмышым. Ул җырларны хәзер ялгыз җырлыйм. Мин ялгыштым, ахры, мин ялгыштым. Мин ялгыштым, ахры, ялгыштым. Ялгызларны бәхет. Алсу Фәйзуллина. Әсәрләренең икенче томында әдипнең Мирас романы, Эт кояшы, Иске сәгать дөрес йөри, Яшисе күк килә повестьлары урын алган. Рабит Батулла әйтмешли, Разил Вәлиевнең прозасы татар әдәбиятына яңа каһарман алып килде. Бу чыннан да шулай микән? Сүз филология фәннәре докторлары, әдәбият галимнәре Фоат Галимуллин һәм Хатыйп абый Миңнегуловка. Рәхим итегез. Син дә сөйлисең. Без икәү чыгып баскач, әлбәттә инде, киңәеп сөйләргә мөмкинлекләр булмас. Ләкин шулай да әйтер сүзебез бар. Менә чынлап та, безнең бүгенге сүз бара торган героебыз, бүгенге бәйрәмебезнең герое күпкырлы шәхес. Ул ягы җәмәгать эшлеклесе, дәүләт эшлеклесе икәнлекләре мәгълүм, әлегә сүз ул турыда түгел, ә язучы буларак та һәм шагыйрь. Менә дигән җырлар авторы. Пьесалар да язды, ягъни драматургия өлкәсендә дә ныклап эшләп алды, эшли. Һәм, әлбәттә, бер үк вакытта прозаик та. Әйе, менә болай таралу, төрле жанрларда иҗат итү, әйе, чәчелүгә дә китерергә мөмкин. Әйе, теге яки бу өлкәдә иҗатчы аксап калырга да мөмкин. Ләкин бу очракта без аның киресен күрәбез, һәр шушы жанрда ул Менә дигән итеп сәнгатьчә бүгенге заман югарылыгында иҗат итә. Менә мондый күптомлыклар чыгару безнең татар әдәбиятына элек хас түгел иде. Менә мин хәтерлим, 56 нчы елда, әле үзем дә яшь малай гына идем, Галимҗан Ибраһимовның өч томлыгы басылып чыкты. Менә шуны инде шулкадәр зурлап, бу искиткеч зур язучы булган икән, талантлы булган икән, исеме аклануга шундый өч калын-калын китабын чыгардылар дип шаккатып сөйлиләр иде. Һәм менә мондый күп томлыклар чыгару, ул, әлбәттә, иҗатчыдан зур Җимешле булуын сорый. Теләсә кем аны, әлбәттә, иярли алмый. Мондый авторларның, әлбәттә, әдәбият үзенең язучылар даирәсе тарафыннан, укучылар тарафыннан киң танылган һәм кабул ителгән булуы кирәк. Инде проза әсәрләре турында сүз алып барабыз икән, ул бер үк вакытта, әлбәттә, шагыйрь буларак башлады, ләкин шулай да бик озак та тормыйча проза өлкәсенә дә килде һәм анда да үзенең ныклы сүзен әйтә алды. Менә алып баручы әйтеп куйды, Эт кояшы әсәре. Бу бит әле теге елларда, ягъни безнең әдәбиятта социалистик реализм таләп ителгән, әйе, партиялелек шушылай бик ныклап таләп ителгән чорда язылган. Автор аны иҗат иткән вакытта әсәренең асылып чык басылып чыкмаячагын белеп иҗат итә. Әйе, өстәл өчен иҗат итә, ләкин моны эшли. Менә бу инде үзе үк чынбарлыкны танып белүдә һәм аны сәнгатьчә чагылдыруда үз алдына куйган максатына һәм үзе ышанган иманына тугрылык дигән сүз. Менә монда Ирек турында сүз бара. Геройның да исеме, Ирек. Ләкин аны чын мәгънәсендә ул вакытта кабул ителгән герой итеп тә карап булмый торгандыр, чөнки ул таләпләргә туры килми ул. Аннан соң бу Ирек дигән образ нинди дә булса зур максатлар да куймый үз алдына. Менә кеше буларак ирекле булырга тели. Һәр нәрсәдә. Ләкин аңа мондый мөмкинлекләр юк. Гап-гади кеше буларак ирекле булу өчен дә Әйе, бик күп, бик күп каршылыклар аркылы көтәргә кирәк, сине сагалап торалар алар инде. Әйе, менә инде аннан соң аның икенче әсәре, минем үземнең игътибарымны җәлеп иткән һәм бик яраткан әсәрем, Яшисе килә дигән повесть. Күләме ягыннан зур да түгел. Ләкин ул бүгенге яшь кешенең күңел дөньясын, рухын, аның ныклыгын, аның иманын шулкадәр тыгыз итеп күрсәткән әсәр булды. Менә монда инде без зур мәсьәләләрне җыйнак итеп, ләкин чын мәгънәсендә сәнгатьле итеп әйтеп бирә белүнең үрнәген күрәбез. Менә без монда инде, әлбәттә, нинди дә булса модернизмнар, постмодернизмнар да күрмибез. Ул әнә шул Галимҗан Ибраһимовлардан, Шәриф Камаллардан килә торган традиция белән, алымнары белән язылган. Ләкин ул инде Рәзил Вәлиев бу очракта үзе дә икенче заман кешесе. Икенче заман, бер заман кешесе икенче заман кешесеннән берсе карт, берсе яшь булуы белән генә аерылып тормый, ә бәлки дөньяны танып белүе һәм шуны сәнгатьчә гәүдәләндерү алымнары белән аерыла. Һәм монда без Рәзил Вәлиевнең әнә шундый сыйфатларын күрәбез. Бу инде аның, әлбәттә, прозаик буларак үсеше иде. Һәм өченче мин игътибар итәргә теләгән әсәр, әйе, ул Мирас романы. Бу әсәр бездә КАМАЗ төзелгән чордагы чынбарлыкны сурәтләгән роман булды. Бу шулай ук яңа сүз иде, чөнки бу төзелеш турында бик күпләр яздылар, аны белмичә яки командировкага килеп, кыска вакытта гына күреп, шаккатып, тел шартлатып кына яздылар. Һәм, әлбәттә, андый әсәрләр әдәбиятта яңа сүз була алмый иде. Һәм Мирас романында безнең Разил Вәлиев менә бер атауга кадерле булган үзе өчен урнашкан, шунда безнең татар халкының гореф-гадәтләре, элеккеге кадерле затлы мирасыбызны туплап яшәгән кешенең шушы атавын көчләп бетерергә мәҗбүр итүләре, бу инде, әлбәттә, аллегория иде. Ә бөтен шул вакыттагы җәмгыятебезгә ишарә иде. Әгәр дә безнең бу заводны төзегән вакытта әле ниндидер проектлар шулай бит расланган булса да, ләкин аның янындагы шәһәрне күтәрү, барлыкка килүдә, китерүдә буталчыклык хөкем сөрде. Һәм бу буталчыклык әнә нинди күңелсезлекләргә китерде. Һәм Рәзил Вәлиев күрсәтә, бу шәһәрләр астында менә бу авыл калды, теге авыл калды, өченчесе калды, имеш, аларның исемнәрен саклау өчен бу яңа төзелгән күпкатлы йортларга аларның исемнәрен бирәләр, авыл исемнәре белән аталды ул йортлар. Ләкин бу гына безнең рухыбызны, яшәү рәвешебезне, шушы җирнең кадерен белүебезне саклый ала идеме? Әлбәттә, юк. Менә шушындый каерып алган, чынбарлыкның үзендә булган проблемаларны күтәреп язды һәм аның прозасы турында уйланганда, без тагын бик күп, бик күп, әйе, шундый мисаллар китерә алыр идек. Проза үзе зур күләмле әсәр ул, шуңа күрә, бәлки, аның турында кыскартып сөйләү дә кыендыр. Сүзем озынга китте, әйе, Разил Исмәгыйль улына без алга таба да иҗат колачы телибез һәм ул шулай булыр да. Рәхмәт. Күз рәхмәт сезгә. Кадерле рәхмәтегез. Фоат Галимуллин гафу үтенде, сүзем озакка, озынга китте дип. Инде һич тә борчылмагыз, минем өчен дә әйттегез. Инде мин уйлаганнарның да артык, моннан да артык әйтеп булмый торгандыр. Аннан тышкары, бер якта, менә безнең әдәбиятыбызда күп томлыклар чыгару булмаган дип, ләкин шунысын бераз искәртеп куйыйм, инде нигә Октябрь инкыйлабына кадәр үк безнең бөек Исхакыебыз сигез томлыгын чыгарган. Инде шуңа күрә бу томлык хакында мин әйтмим, Рафыйк Исхакый ул хакта берничә фикеремне әйтергә уйлыйм. Күз алдына китерегез, менә. Татар ның рухи тормышы бар, әдәбияты бар. Татарстан һәм шушында инде менә соңгы 30-40 елын Разый Вәлиевтән башка күз алдына китереп буламы? Уйлап карагыз. Һәм драматургиясе, һәм аның инде шигърияте, прозасы башка тармаклардан башка тармакларда һич тә юк. Күрәсез, менә бу ягы өчен дә менә шушы безнең Татарстанны, татарны шушындый күтәрелгән икән, уңышлары бар икән, анда менә шушылай нык итеп тора, зур өлеше бар, шушының өчен аңа рәхмәт әйтергә кирәк. Аннан тыш хәзер менә бер як бар, хәтерли торгансыздыр, Тукайның хәзер нигә Сүнчәләйгә язган хаты, менә Рәдиф утыра, мин монда бер бер каядыр китергән идем, Хатыйп ди, ялгыш әйттең монда, ди, шуңа күрә без коеп куйган шагыйрь генә түгел, без ул дипломат та, башка да, башка да. Һәм менә Разый Вәлиев нәкъ шушыны аңлый. Ул безнең әдәбиятка иртә өлгерде ул. Безнең теге ул ниләр заманында бит Тукайлар, Бабичлар иртә килгән. Аннан соң Такташлар, аннан соң ничектер әдәбиятка килү соңрак китте. Ә менә хәзер Разый Вәлиев бу яктан иртә килде, безнең рухи тормышка иртә килде. Һәм ул килгәндә үк шушыннан инде нәрсә белән милләт язмышын, телебез язмышын, халкыбыз язмышын үзәккә куйды. Бу нәрсә генә эшләсә дә, менә мин аның язганнарын укып барам, аның эш-гамәлләрен шушыннан күзәтеп барам, анда нәкъ менә шушы үзәккә куела. Һәм инде ул, бәлкем, дәүләтле халыклар урыска, мәсәлән, урысның мәгариф системасын, аның телен кайгыртырга кирәк түгел, алар үзе дәүләти яктан эшләнә. Ә инде безнең татарның хокукларын яклый торган оешмалар юк, һәм ул менә шушы заруриятне тирәнтен аңлап, үзәккә милләт язмышын, аның мәнфәгатьләрен куя. Аннан тыш хәзер менә Разыйф Вәлиевнең бер як бар менә бездә ниләр, теге ничек мин аны өлгерә дип әйтәм, хәзер ул дәүләти эшләрдә, менә әйттем бит, төрле тармакта Күпме аның мәшәкате! Менә мин инде ул дәүләт советында 30 ел була инде, 29 елмы хәзер шушыннан, аннан башка эшләрдә. Аның менә хәзер шундый кайнап тора. Ничек иҗатка вакыт таба? Һәм менә шушында әйтәләр бит, теге сугыш вакытында безнең ниләр, Фатыйх Кәримнәр, винтовка, хәзер шушына инде шигырьләрне шундый блиндажда язып шушылай-шулай. Ул да мөгаен инде шундый ниләрдә, сессияләр вакытында шигырьләр язып утыра торгандыр инде, башкалар башка аның вакыты җитмәс иде. Хәзер аннан тыш хәзер менә әле игътибар иттегез микән, диләр дә, моннан узган атнада Тай Звезда Поволжьеда моннан 15 ел элеккеге аның Дәүләт Советындагы чыгышы китерелгән иде. Шуннан мин Разый Вәлиевка алдым да, мин әйтәм, Разый, туган, башка бер әйбер эшләмәсәң дә, шушы чыгышың өчен дә син безнең милли тарихыбызга кереп калырбыз. Никадәр фикер, никадәр шундый актуальлек. Аннан Разыйк Вәлиевнең тагын бер ягы бар, менә мин башка республикаларга йөрим, аның абруе бар. Казахстанда, аннан соң Таҗикстанда, Төрекмәнстанда аны беләләр. Һәм инде сорыйлар, менә Разыйк Вәлиев шушы ягы белән. Һәм аның белән йөргән вакытта менә төрле сәфәрләргә аның белән рәхәт йөрергә. Күңелле аның белән. Ул түрә түгел. Һәм Разыйк Вәлиев тагын бер сыйфатына игътибар юнәлтәсем килә. Безнең кайберәүләргә, мәсәлән, түрә булса, башка булса, аларның якын килеп булмый, я булмаса, позага басалар шушына. Ул гади булып кала. Һәм аннан менә шушы кешеләргә авыр вакытында ул җылы сүз әйтә белә, аларның күңелләрен күтәрә белә һәм кирәк вакытта теге сорамыйча шушыннан ярдәм итә белә. Мәһдиевнең шушындый сүзе бар ие, ул болай дип әйтә, ди. Менә инде безнең дәрәҗәдәге кеше, әгәр дә шушыннан башкаларга мөрәҗәгать итә икән, аның үтенечен канәгатьләндерәләр. Әмма үзең сорамыйчы, сиңа кирәкне үтәүчеләр, тиешне үтәүчеләр бик юк шул, дип. Менә шушы Разыйф Вәлиев инде үзләре сорамыйчы, кешеләрнең ниләрен, шушындый проблемаларын аңлап аларга ярдәм итә. Шуңа күрә менә мин Разыйф туганга Барысы өчен дә шундый рәхмәт әйтәм. Менә монда халык җыелган икән, бу юкка гына түгел. Инде без аны хөрмәт итәбез. Ходай Тәгалә алга таба да шушына исәнлек бирсен, бергә-бергә шундый яшәргә язсын. Халкыбыз өчен көрәшче булып, моңа тикле фидакарь булдыгыз, көрәшче, алга таба да шулай булып калыгыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен Разил Вәлиев шигырьләре яңгырый. Сезнең каршыгызда Казан театр училищесы студентлары Фәрхәт Мөхәммәтҗанов һәм Венера Низамова. Көзгеләрне, тәрәзләрне ваттым, Өзгәләнмә юкка, эзләмә. Хәзер инде. Шәүләң күрер өчен Карарсың син минем күзләргә. Күршеләрдән качтым, кешеләрдән. Йөрәк һаман башны йөрәтә. Дуслар да юк, дошман да юк хәзер. Кереп адаш минем йөрәккә. Кырыслыгың, горурлыгың оныт. Миндәй бул дип күңел ялвара. Яна-яна тәмугъ булдым инде. Йолдыз да юк күктә санарга. Син кайдадыр читтә, бик еракта. Сөям сүзе сиңа сүз генә. Сүзләреңнең кайтавазы калды, Тик исемең калды үземә. Егет икән, әйдә, егет булыйк, ак мендәрне кочып елыйк та, акыл, йөрәк, горурлыкны алып, чыгып китик моннан еракка. Кара җирдән ап-ак бәхет эзләп, картлар киткән, киткән малайлар, әйтерсең лә далаларга китеп, язмышыннан качкан бала бар. Күлләр диңгез булган, диңгезләр күл. Буталганнар таулар, үзәннәр. Тәне анда, җаны илдә килеш яшәгәннәр алар, түзгәннәр. Бәхет, туган җирдә икәнлекне ышандырган вакыт аларга. Кара түбәтәйле картлар кайта шул туфракка ятып карарга. Утызы да тулмый февраль киткән, Урамнарга шыплап март тулган. Агачларның саллы җәясенә Ук түгел лә, яфрак тартылган. Каргалар да безгә каркылдамый, Без мәңгелек инде бу җирдә. Бер туйганчы күккә карыйк әле, Ике кулны куеп бөергә. Кайгыларны салыйк гөрләвеккә, Тургай итеп чөйик шатлыкны. Яз хәбәрен иштеп барча кошлар Безнең якка таба ашыкты. Такса таксын дошман төрле исем. Бар табигать безне үз итә. Безне сагынып кошлар килә бүген, Йөрәкләрдә бүген боз китә. Дары, ядрә, мылтык, ике көпшә, бармак каушый корыч күректән. Җәнлек кача. Аучы өзгәләнә, ычкындырдым диеп бүрекне. Тагын дары, тагын ядрә, мылтык, ат, ат тизрәк, нәрсә көтәсең? Аучы күкрәгенә ачу белән кире бәрә мылтык түтәсен. Һәр көн саен шулай. Һәр ел саен. Шулай булган 1000 ел, гасырлар, усалланган кеше. Бар кошларны, җәнлекләрне читкә качырган. Җәнлек тунын нигә кия кеше? Лаеклырак үзен саныймы? Әллә инде бу үзе дә аңламыйча маймыл бабаларын сагынумы? Хөрмәтле тамашачылар, без томнар белән танышуны дәвам итәбез. Әсәрләрнең өченче томына әдипнең Әйдә барыйк, кызлар, карыйк, И машина, машина җитте минем башыма, Куркыныч уен дигән пьесалары, Разил Вәлиев тәрҗемәсендә Баскервильләр эте, Маугли, Нәни принц әсәрләре һәм дөнья халыклары әкиятләре кергән. Ә хәзер сүзне әдәбият галиме, филология фәннәре докторы Әлфәт Закирҗановка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле Разил абый, хөрмәтле тамашачылар! Аңлагансыздыр, безнең әлеге сүзебез, ул Разил Вәлиевның татар драматургиясенә керткән өлеше, аның пьесалары турында. Чынлап та, әдип киңкырлы, ул әдәбиятның барлык күп төрләрендә иҗат итә. Күрәсең, аның шигърияткә, прозасына, публицистикасына сыеп бетмәгән фикерләре нәкъ менә сәхнә теле аша тамашачыларга җиткерүне дә сораган, таләп иткәндер. Нәкъ шушы уңай белән аның Әйдә барыйк, кызлар карыйк, И машина, машина, җитте минем башыма, Куркыныч уен, Мәңгелек иман кебек пьесалары языла. Болар арасында баштагы икесе, минемчә, барыбызга да яхшы таныш. Алай гына да түгел, без үзара сөйләшкәндә, теге яисә бу күренешкә бәя биргән вакытта еш кына әлеге әсәрләрнең исемнәрен, афоризм, гыйбарә буларак кулланабыз, файдаланабыз. Һәм үзара сөйләшкәндә дә көлешеп, төрттереп куябыз, Йә инде, җитте сиңа! И башына булдың инде, башына җиттең инде дисең, яисә кызлар белән бәйләнешкә кергән вакытта, әйдә барыйк, кызлар карыйк сүзен инде төрлечә аңлатуларны бигрәк тә егетләр яратып куллана. Менә Разил абыйның әлеге пьесалар турында уйланганда, бер мөһим фикергә игътибар иттем мин. Без еш кына җәмгыятебездәге үзгәрешләрнең барышына, дөресрәге аңа әзерлеккә әдәбиятның, шул ук вакытта драматургиянең урынлы роле ни дәрәҗәдә булды дигән вакытта, игътибар итегез, нәкъ менә шушы хөр фикерне, көлү, елмаю аша үзебезнең тормыштагы ямьсез, әдәпсез, әхлаксыз күренешләрдән көлеп котылган күренешләр, Фикерләр аша ул безнең укучыбызны әзерләгән. Сине һәм мине, тамашачыны автор әлеге кысылган социалистик җәмгыятьнең болай яшәргә тиеш түгеллеген, иреккә, азатлыкка омтылышның инде вакыты җиткәнлеген алдан искәрткән, безне шуңа әзерләгән. Тагын берсе, бигрәк тә беренче пьесада, игътибар итегез, безнең татар драматургиясе үзенең комедияләре белән көчле дибез. Әзлабның әлеге әсәрен укыганда бер нәрсәгә инанасың, комедия, көлкелелек ул көлү аша автор сине һәм мине әлеге көлке уяткан объект янында калдырмый, ул аны үзенең эстетик идеалына күтәреп менгерә, болардан азат булуны, алардан көлеп арынуны таләп итә. Рәзил абыйның алып килгән тагын бер яңалыгы, карагыз аның жанрларына. И машина, машина, трагифарс. Автор беренчеләрдән булып татар драматургиясендә бер вакытта фаҗигалелекне һәм шул ук вакытта аның фарс дәрәҗәсенә җиткәнлеген һәм моның тормышыбызга куркыныч буларак янавын искәртеп китә. Моннан инде 30 елга якын элек язылган әсәр бүген дә заманча икәнлеген тоябыз. Сүз бит машина турында гына бармый, ә шушы машинага бәйле кеше тормышына, җәмгыятебезгә, татар гаиләсенә кергән афәт турында, акчага, байлыкка табынып иманын югалту турында бара. Нәкъ менә шуңа күрә дә аның әсәрләре, әлеге пьесалары бүген бүген дә заманча яңгырый. Нәкъ Миңа калганда, һәрбер авторның, шул исәптән драматургның бәхете дә, аның бер яктан безнең коллективларыбызның традицияләрен дәвам итүе һәм икенче яктан үзенең дә матур традицияләргә юл салуы, шуңа нигез булып торуы. Рәзил абыйның драматургиясе бар, бүген дә сәхнәләрдә бара. Димәк, ул бүгенге көндә дә сиңа һәм миңа, тамашачыга бик кирәк. Рәзил абый, Җиде томлыгыгыз белән котлыйм, әле без сездән тагын да яңа пьесалар көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Хәбиб. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алдыгызда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артистлары. Алар башкаруында Разил Вәлиев әсәрләренә нигезләнеп куелган Язмышым юллары спектакленнән өзек карарбыз. Режиссеры, Рәшит Заһидуллин. Мин күмәч тә пешермәдем, күккә акча чөймәдем. Мин күмәч тә пешермәдем, күккә акча чөймәдем, кемгәдер баш та имәдем. Мин бары җыр көйләдем. Сату-алуны белмәдем, егермедә өйләндем. Дошманнар хәйлә сөйләде, мин бары Җыр көйләдем. Пегаска да атланмадым, Парнаска да менмәдем, Йөрәкләрне дә ватмадым, Мин бары җыр көйләдем. Алар Бергә учак якты. Мин ялгызым көйләдем. Хорда җырлап булмас, ахры. Мин ялгыз җыр көйләдем. Ике яр кушылыр шикелле, Елгалар сайкап чагында, Көймәгә утырып юл чакта, Шәүләбез дулкынга чумдыла. Гомернең уртасы челләсе, Җанымны ачыймсың кемнәргә? Бәхетем елгасы саега, Ярлары кавышкан көннәрдә. Гомернең уртасы челләсе, Җанымны ачыймсың кемнәргә? Бәхетем елгасы саега, Ярлары кавышкан көннәрдә. Елгалар саеккан чагында, Утырдым көймәнең түренә. Хисләрем рәшәсе эчендә, Мәхәббәт диңгезе күренә. Гомернең уртасы челләсе, Җанымны ачыймсың кемнәргә? Бәхетем елгасы саега, Ярлары кавышкан көннәрдә. Гомернең уртасы челләсе, Җанымны ачыймсың кемнәргә? Бәхетем елгасы саега, Ярлары кавышкан көннәрдә. Бәхетем елгасы саега, Ярлары кавышкан көннәрдә. Дустым Алмаз белән без һәр елны үзебезнең авыл Сабантуена кайтырга тырышабыз. Кайткач, ел буе күрешмәгән яшьтәшләр белән очрашырга, аралашырга да җай чыга, өйдән-өйгә йөреп бәйрәм итәргә дә туры килә. Бер елны чираттагы Сабантуйга кайтуына әтисе Наил абый Алмазга бик шәп баян алып куйган. Германиядә эшләнгән бу баянның бәясе дә машина хакы тора дип сөйләде. Нәрсә? Бүләкне биргәндә Наил абый Алмазның колагына киртләп куйды. Кара аны. Бу баянда өйдә йә клубта гына уйныйсы. Урамда йә Сабан туенда шыңгырдатырга иске баяның да бик яраган. Яңгыр тамчысы ялгыш кына төшеп, баянның күреге җебергә мөмкин. Аңладыңмы? Понял инде, понял. Яңа баянны баянга кушып үзен дә мактый торгач, Нәрсә? Наил абыйның күңеле йомшарды бугай. Ярар инде, әйдә, әйдә. Баянны Сабантуйга алып чыгарга рөхсәт бирде. Алмаз һәрвакыттагыча мәйдан уртасында, игътибар үзәгендә. Ул көнне әллә кулында өр-яңа немец баяны булганга инде, бигрәк тә илһамланып уйнады. Дәртләнеп җырлады. Ак күлмәге манма су булганчы биеде ул. Дус-ишләрне барлап йөри торгач, йөрәк хисләребез читлектән чыгып, безгә яшь арыслан булып керә башлады. Ә Алмаз ялындырып тормый, яңа баянны бертуктаусыз тарта да тарта. Малай чакларны искә төшерә-төшерә, кочаклашып җырлый-җырлый безнең өй алдына килеп җиткәч, минем энекәшем Алмазның ай-ваена карамыйча, ишегалдына култыклап алып кереп китте. Башта өйгә кереп, әнинең тел йотардай бәлешен мактый-мактый баянда уйнады Алмаз. Аннары мәҗлес әкренләп мунчаның ял бүлмәсенә күчте. Мин мунча түбәсеннән туйра себеркесен алып төшеп ташлап пар җибәргәндә, Алмаз ләүкәдә затлы баян тартып утыра иде. Безнең дустыбыз ләүкәне сәхнәгә әйләндереп, бөтен дөньяларын онытып, Гармун алыйк әле, дускай! җырын суза. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Татар мунчасындагы эсселеккә чыдый алмаган өр-яңа немец баянының күреге бер яктан кубып үлем авазын чыгаргандай. Бетте баян. Ухылдый, ахылдый иде. Өйгә кайткач, Алмаз әтисеннән нинди сүзләр ишеткәндер, белмим. Әмма бу баянны безнең беренче һәм соңгы күрүебез булды. Үзен бүтән күрмәсәк тә, безнең күңелләрдә ул Немец баян. Юк инде, мунча баян. Нинди мунча? Немец баян. Мунча баяны дип әйт. Немец Егетләр, егетләр! Затлы баян! Затлы баян! Сөючебезләрнең артистлары Зөлфәт Закиров, Булат Зиннатуллин һәм Артем Пискунов. Хөрмәтле тамашачылар, без дүртенче том белән танышабыз. Язучы, шагыйрь, дәүләт һәм җәмәгать эшлеклесе Разил Вәлиев әсәрләренең дүртенче томына әдипнең төрле елларда язылган һәм матбугатта дөнья күргән мәкаләләре туплап бирелгән. Сезнең алга журналист, әсәрләрнең дүртенче, бишенче, алтынчы, җиденче томнарын төзүче Мансур Мортазинны чакырабыз. Рәхим итегез, сүз сезгә. Хәерле кич, Фазыл абый, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Менә шулай язмыш һәркемне үзе урынына куя. Разил абыйга безнең тормышта язу өстәле артында гына утырырга туры килми. Аны Чаллыга да җибәрә, Язучылар союзын берлеген оештырыр өчен һәм төрле иҗтимагый, сәяси эшләргә дә тартып кертә. Ә инде соңгы елларда, үзегез беләсез, 30 елга якын ул шушы депутатлык эшен алып бара. Нәтиҗәдә, нәтиҗәдә, менә шуңа күрә дә җиде томның дүрт томы ул публицистика. Моңа гаҗәпләнергә кирәкми, чөнки бу эшләр барысы да иң беренче чиратта публицистика жанрын таләп итә, чөнки алар көн кадагына суга торган жанрлар. Разил абый һәр вакыйгага, һәр мәсьәләгә карата көнендә, сәгатендә, вакытында үзенең сүзен әйтеп барды. Һәм шуңа күрә алар мәкалә булып безнең газета, журнал битләрендә дөнья күрделәр. Мин гаҗәпләнәм Разил абыйның шулкадәр бер нәрсәгә карата да битараф булмаганына. Аның битараф булмаганлыгы шушы мәкаләләрендә дә чагыла. Моннан 50 ел элек язылган мәкаләләр, алар бүген дә рәхәтләнеп укый торган мәкаләләр. Алар шулкадәр матур тел белән язылган. Ә бүген без журналистика бетә, югала дибез бит инде. Менә беренче чиратта журналистика бетмәс өчен, Алар нәкъ менә Разил абый кебек шушындый матур тел белән һәм шушындый матур фикер белән язылырга тиешләр дип уйлыйм. Студент вакытта язылган мәкаләләре дә Разил абыйның бүген рәхәтләнеп укый торган. Һәм Разил абыйны бөтен нәрсә кызыксындырган. Ул үзенең эстрада артистлары белән дә, шул вакыттагы театр артистлары белән дә, художниклар белән дә, Галимнәр белән дә, әдәбият дөньясы белән дә, барсы белән дә бик нык кызыксынган һәм аларның барысын да язып барып, безгә тарих өчен бик зур мирас калдырган. Бигрәк тә Чаллыдан аның язган мәкаләләре шулкадәр урынлы, ул бит инде анда нольдән башлап Язучылар союзы берлеген төзегән кеше. Аннан күп мәкаләләр яза ул безгә, монда Казанга җибәрә, анда җибәрә һәм Мин үзем дә Чаллыда 5 ел эшләгән кеше буларак беләм. Разил абый Чаллыны кайнатып киткән кеше. Шундый бер казанга салып кайнаткан кебек. Шул вакытта ук мин игътибар иттем, әле менә бүген шушы очрашуга килер алдыннан да, бүген без бит инде җыр сәнгате турында күп сөйлибез, шулкадәр күп язабыз, бүген кая бара безнең эстрадабыз, музыкабыз кая бара дип. Ә ул инде 70 нче еллар азагында ук, Чаллыда яшәгән вакытында, музыканың шушы проблемалары турында күләмле генә мәкалә язган булган. Ул вакытта ук инде бу музыка дөньясы, сәнгать дөньясы, шушы эстрада дөньясы Разил абыйны бик нык борчыган булган. Мин инде аның ул алган әңгәмәләре шундый күренекле шәхесләр белән, анысын әйтеп тә тормыйм инде, алар инде безнең киләчәк буыннар өчен бик зур материал булачаклар, аларны укып, безнең шәхесләребез турында безнең киләчәк буын бик күп мәгълүмат беләчәк. Ә инде депутат буларак аның чыгышлары Без бирдек. Депутат каналы тапшыруны әзерләгәндә, мин радиода эшләгән вакытта, ул безнең тапшыруның иң мөгътәбәр кунакларының берсе иде, аны бик көтеп алалар һәм бик күп безнең турыдан-туры бара торган 50 минутлык тапшыруда аңа иң күп сорауларны яудыралар иде. Һәм аның ул чыгышлары да язма буларак безнең тарихыбыз өчен әле бик кирәк булачак. Бүген булмаса, киләчәктә аны өйрәнеп, без әле кая барганбыз, нәрсә эшләгәнбез дигән сорауга җавап табылыр дип уйлыйм мин. Гомумән, Разил абый, публицистикагыз бик бай. Сезне тормыш шушы өлкәгә кертеп җибәрде. Инде хәзер әкренләп без сездән, мин сезнең хыялларыгызны әзрәк кенә беләм, без сездән көтәбез Әфганстан турындагы зурлап язылган әсәрне, чөнки заманында аны сезгә зурлап язарга ярамаган, кушылмаган. Менә шуны укыйсы килә. Чечняга барып кайттыгыз, аның турында да укыйсы килә. Һәм, әлбәттә, шушы соңгы 30 елда сез, ягъни һәрвакыт әйтәсез, көндәлек алып барам дип, шушы көндәлекләрдән тупланган сәясәт, безнең сәясәтебез турында сәяси хроникаль роман көтәбез. Сезгә бик зур рәхмәт, уңышлар, һәрвакыт шушылай әдәбият өчен дә, сәнгать өчен дә һәм бик күп санлы укучылар өчен дә Бик күп санлы шәхесләребез өчен дә кирәкле булып калыгыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Мансур абый. Кадерле дуслар, кичәбезне Разил Вәлиев сүзләренә иҗат ителгән җырлар дәвам итәр. Иң якты йолдыз, Гали Ильясов көе һәм татар халык көенә Таң җыры яңгырый. Башкара Татарстанның халык артисты Георгий Ибушев. Баянда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, композитор Геннадий Максимов. Син еракта әллә кайда биектә идең. Арабызда ут кебек сөеклем минем. Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз кабынганда Ничек түзәрмен? Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? Күктә йолдыз кабынганда ничек түзәрмен? Кулларымны күккә сузам, җир тулы идем. Ә син мәңге синең янга төшәрмен дидең. Йолдыз төсле күзләрең, нигә моңсу йөзләрең? каршы чыгар. Кыз йөгереп каршы чыгар. Георгий Кибышев, баянда Геннадий Максимов. Разил Вәлиев күп еллар дәвамында Татарстан телевидениесендә Бер алманы бишкә бүләек һәм Утырып уйлар уйладым дип аталган телевизион тапшырулар алып барды. Аларда ул әдипләр, галимнәр, сәнгать әһелләре, дәүләт-сәясәт һәм җәмәгать эшлеклеләре белән тирән эчтәлекле әңгәмәләр үткәрде. Әсәрләрнең бишенче томында Разил Вәлиевнең әлеге әңгәмәләре урын алган. Күренекле шәхесләр тарафыннан әйтелгән мәгънәле фикерләр, аларның борчулары, аларның шатлыклары, дөньяга карашлары хәзерге көн укучыларына да бик кызыклы, минемчә. Алар хакында Татарстанның халык язучысы Рабит Батулланың да әйтер сүзе бар. Рабит абый, рәхим итегез, сүз сезгә. Монда профессорлар мин әйтәсе сүзләрне әйтеп бетерде, мин шуларга кушылам, дип тә сине котлыйм да үземнең урынга утырам. Менә Разил ни өчен күп эшли? Разил генә түгел, күп эшләгән кешеләрнең барысы да шулай. Чөнки Ул башкаларның ялкаулыкларын җылып калдырырга тырыша. Башкалар ялкау булганга күрә ул эшли җигелеп тарта. Ун кеше эшләмәслек эшне эшләргә мәҗбүр була ул. Кайберәүләр менә специализация диләр дә бит, шушы әйбергә генә чукыйлар, башкасына игътибар итмиләр. Ә ул киң кырлы талант буларак Разил Вәлиев бөтен өлкәләргә дә кагыла. Менә яңа гына әйтеп киттеләр, телевизион тапшыруларның китабы чыкты, моның калынлыгы 60 табак бугай. Анда 80 шәхеснең олуг абруй казанган 80 шәхеснең турында мәгълүмат туплаган Разил. Бу бит институтлар эшләрлек эш. Бер институт ун ел, 30 ел эшләрлек эш бер китабы аның. Аннан соң башка халыкларның әкиятләре еллар буе җыеп барган Разил Вәли. Ялкыннан ук, ялкында бастыра барды. Бу да бик зур эш бит, җәмәгать. Аларның һәрберсе Тукайга лаек. Һәм әкиятләр, һәм инде дә килеп, әле бит башка кеше эшли алмаган эшне эшли ул халык вәкиле. Ул ялгызрак калды Туфаннан соң. Инде бер ялгызы безнең мәнфәгатьләрен якларга тырыша. Әм аңа әгәр дә Разил Вәлиев бүген шушы эшне башкармаса, кем башкарыр? Кем безнең турыда, безнең теләкләрне халыкка җиткерер? Әллә, мин әйтәм, җыйнаулашып без яңадан элеккеге срокка да берничә тапкыр калдырырга кирәктер Разил Вәлиевне? Кул чабыгыз инде. Ул китсә нишләрбез? Әйе. Бервакыт менә әйтеп киттеләр, ул авыруларның хәлен белергә йөри, йөри бит. Чынлап та, Бер заманны озын гына буйлы прозаик, олы урында утыра торган кеше аягын сындырып хастаханәдә ята икән. Разил киткән моның хәлен белешергә. Кадерле дустым, синең кайсы аягың сынды дигәч, сул аягы дигән, самый яза торган аягың икән. Аннан соң Минем пьеса барадыр ие заманында Академия театрында. Нәрсәдер акча бетеп китте дә, мин Язучылар союзына акча сорарга дип кердем. Шар сугалар бөтенесе, Гариф Ахуновлар, Мирфазыл Галиевләр, инде кемнәндер акча сорыйм, Разил әйтеп куйды. Батулланың пьесалары халыкны туйдырып бетерде, Батулланың тамагын туйдыра алмады. Аннан Нива алдым. Нива алдым да, мактанырга киттем, хәзер Язучылар союзының съезды буладыр инде бугай, актерлар йортында, соңгарак калып килдем машинамны күрсәтергә дип. Разилләр, Нәби Дәүлиләр торалар. Монда элек мин шакырлатып туктаган булып та, торгыза куйган булып, теге менеп киләм баскычтан, Разил әйтә, яңа машина алгансың икән. Әйе, мин әйтәм, өстеңдә тузарга язсын, диде. Менә аның хикмәте име, ул чын шагыйрь инде, аның бу турыда сөйли, аксиома бу инде. Ул шул әле ул юморга, әле китабы чыгып чыкты бугай инде. Бу мәзәкләрен җыеп чыгар, мин әйтәм, тиз генә. Күп итеп мәзәкләр. Ул бит халык арасында таралган мәзәкләр. Шуңа күрә менә бу томлыклары белән мин аны рәхәтләндереп котлыйм һәм китапны укып чыгарга тәкъдим ясыйм сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, яңадан Разил Вәлиев сүзләренә иҗат ителгән җырлар дөньясына чумыйк. Кабан күле сыман, Рәшит Абдуллин көе. Карт өянке Шамил Тимербулатов көе. Башкара Татарстанның халык артисты Зөһрә Сәхәбиева, баянда Геннадий Максимов. Карт өянке, Разил Вәлиев шигыре, Шамил Тимербулатов көе. Хәйдәрнең икенчесе репертуарына. Инеш корый, былбыл җырын тыңлар чакта, Кара карга ник каргылдый, Чая инеш читкә агар, Карт өянке ялгыз янар, Карт өянке күзләреннән Инеш булып яшьләр тамар. Чая инеш читкә агар, Карт өянке ялгыз янар. Карт өянке күзләреннән Инеш булып яшьләр тамар. Инеш булып яшьләр тамар. Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.